Xeyirli kün, hürmetli milletdaşlarыбыз. Конгресс minberi деген тапшыруыбызны башлыйбыз сезнең белән Гөлнар Шәйхи. Бүген безнең студиябызда Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе урынбасары, Россия төбәкләрендәге татар иҗтимагый оешмалары белән эшләү комитеты җитәкчесе Марс Рифкат улы Тукаев. Хәерле көн, Марс Рифкатович. Хәерле көн. Менә яңа ел каникуллары тиз узып китте. Һәм инде без яңадан җиңсезганып эшкә керештек. Яңа гына Башкортстанда булып кайттыгыз. Һәм анда бик зур чара узды. Әйдәгез шул чарага тукталыйк әле. Башкортстанда республика күләмендә, Башкортстан Республикасы күләмендә татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадалар булып узды. Һәм менә соңгы туры 10 һәм 11 гыйнвар көннәрендә Уфа шәһәрендә узган иде инде. Һәм шуны йомгаклау тантанасы да булып узды. 11 гыйнвар көнне без шунда катнаштык. Баруыбызның төп максаты шушы олимпиадага катнашкан укучыларга рәхмәт әйтеп, аларны сәламләп, аларга бүләкләр тапшыру булса, икенчедән инде бу укучыларны олимпиадага әзерләгән татар теле һәм әдәбияты укытучылары белән бер җыелыш җыеп, аларның фикерләрен ишетү, аларны борчыган мәсьәләләр хакында фикер алышу һәм тәкъдимнәрен ишетү иде. Biz менә шушы әйтеп узылган бөтен чараларда булды һәм бик файдалы узды дип уйлыйм инде. Марс Рифкатович, менә олимпиадага күпме бала катнашкан Башкортстан татар теле һәм татар әдәбияты буенча узган әлеге чарада? Беләсезме, ул бик күп, катнашучылар әлбәттә бик күп, ләкин менә соңгы турга узучылар саны 183 бала. Алар инде күбесе Уфага килеп җитә алдылар, катнаштылар Уфада чарага һәм әйткәнемчә, менә шу Уфа турына узган, соңгы турга узган бөтен балаларга да без бүләкләр алып бардык. 600-дән артык китап алып бардык, матур әдәбият китаплары. Аларны без аларга тапшырдык, укытучыларны да тапшырдык. Һәм инде төп җиңүчеләр анда 24 бала. Аларга инде кыйммәтле бүләкләребез бар иде. Аларны да сәхнәдән тапшыру мөмкинлеге булды. Һәм менә бу җиңгән 24 бала киләчәкме Казанга олимпиадага? Юк, җиңгән бөтен 24 бала да килми. Чөнки алар төрле номинацияларда. Менә шу җиңгән 24 бала арасыннан тагын әле җиңүчеләр бар. Менә шулар киләчәкләр. Инде бүләк мәсьәләсенә килгәндә дә быел бүләкләребез дә бик саллы иде, шундай кыйммәтле бүләкләр иде. Менә шу 24 төрле номинацияларда булар 8-нче, 9-нчы, 10-нчы һәм 11-нче класс сыйныф укучылары. Аларның һәрберсенә Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән без планшетлар тапшырдык һәм Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Абдулгаязов улы Шәһрәзиев исеменнән дипломнар тапшырдык. Марс Рифкатович, менә Башкортстанда 1,5 миллион татар бар дип әйтәбез. Татарларыбыз татарча сөйләшәме? Аллага шөкер, әле Башкортстанда тел сакланган, сөйләшәләр. Ләкин инде менә соңгы еллардагы үзгәрешләр безнең беренче чиратта татар мәгарифенә балта белән чапты инде, улаймы. Шуңа күрә бик мактанырлык түгел анда да вазгыять. Менә без укытучылар белән фикер алышканда да, очрашканда да бу мәсьәлә күтәрелде. Дәрес сәгатьләренең аз булуы да инде монда. Һәм инде ата-аналарның да, бик күп ата-аналарның туган тел буларак рус телен сайлап алулары да балаларның бик ямсыз күренеш, әлбәттә. Хәтта безнең кайбер вәкилләребез арасында шундый сүз дә булды инде Башкортстанда очрашу вакытында. Әллә инде татар теленең грамматикасын тирәнтен өйрәтүгә караганда балаларга сөйләм телен күбрәк өйрәтик микән дигән фикер дә яңгырады. Мин әлбәттә бу фикергә каршы чыктым. Чөнки әгәр дә инде Башкортстан булып, Башкортстанда мондый сүзләр әйтелә икән, безнең киләчәгебез бик куркыныч хәлдә. Шуңа күрә без ничек кенә булмасын, моны укытучылар да хупладылар, көрәшергә тиешбез, балаларга туган телебезне камил дәрәҗәдә өйрәтергә тиешбез. Марс Рифкатович, менә укытучылар белән очраштыгыз, балалар белән, әти-әниләр белән, андагы җәмәгатьчелек белән безнең бит инде татар халкының милли үсеш стратегиясе әзерләнә, тәкъдимнәр кабул итәбез. Аларның тәкъдимнәре бармы? Аларның тәкъдимнәре бар, алар бу хакта беләләр. Әле бит безнең менә шу федераль округлардагы очрашулар кысаларында
Без инде Идел буе федераль округын берничә урынга бүлдек. Алла берсә, бер халыкны җыеп зурлап үткәрә торган шундый стратегия турында фикер алышу үзәкләренең берсе Уфа шәһәре булачак. Алар анда да катнашырга җыеналар һәм без инде әйттек, интернет аша да безнең белән элемтәгә кереп, үз тәкъдимнәрен җиткерергә куштык. Алар да катнашачаклар әлбәттә. Тагын бер сорау, менә безнең Башкортстанда Татарстан Республикасының даими вәкиллеге бар. Һәм менә милләтне саклаганда, татарларны берләштерүдә аның ролен ничек бәялисез? Соңгы елларда әлбәттә вәкиллектә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге бик актив кына эшчәнлек алып бара башлады. Иң мөһим эше дә шул булды дип әйтер идем мин. Әлбәттә татарларның саны ягыннан да инде Татарстаннан кала икенче төбәк Башкортстан. Милли оешмаларыбыз да бик күп, төрле юнәлешләрдә эшчәнлек алып баручы оешмаларыбыз бар. Менә вәкиллекнең иң зур эшләреннән берсе менә шушы оешмаларны бер түгәрәк өстәл тирәли җыеп, даими рәвештә киңәшмәләр үткәрә башлады. Бу бик мөһим, чөнки бер-берсеннән хәбәрсез эшләүче оешмаларыбыз да бар иде. Менә алар даими рәвештә шулай үзара җыелышып, фикер алыша алалар хәзерге вакытта. Һәм бу өлкәдә шактый алга да китеш бар дип әйтер идем мин. Маршал Катович, менә хәзер безнең төп максат шушы милли стратегияның проектын әзерләү, аны халыкка җиткерү һәм шул уңайдан безнең сәфәрләр Россия буенча башланып китә, Алла бирсә. Менә шушы хәерле сәфәрләр булсын, Алла бирсә, менә округларда йөреп, очрашып кайтканнан соң без әле һәрбер округтан соң аерым-аерым шу студияга килеп, андагы безнең милләттәшләребезнең фикерләрен башкаларга да җиткеребез, Алла бирсә. Иншалла. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Бүген безнең студиябызда Бөтендөнья татар конгрессы җитәкчесе урынбасары, Россия төбәкләрендәге татар иҗтимагый оешмалар белән эшләү комитеты җитәкчесе Марс Рәфкать улы Тукаев булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.